Татарстан Яңа Гасыр каналында бүген бәйрәм дисәң дә ярый, чөнки үзебезнең газиз студиябезгә әйләнеп кайттык һәм ул яңартылган хәлдә универсаль студия буларак эшли башлаячак. Яңарту процессы ничек узды, яңа студияда нинди тапшырулар төшереләчәк? Бу һәм башка сорауларны без ТНВ каналының башкарма директоры урынбасары Данил Шамил улы Гайниятовка бирербез. Данил Шамилович, хәерле көн. Хәерле көн, хәерле иртә барлык тамашачыларга һәм сезгә. Безнең өчен чыннан да бүген бәйрәм, чөнки яңа студия ачылды. Сез канәгатьме? Канәгать түгел дип әйтеп булмый, канәгать. Әмма ләкин иҗат кешесе инде ул 100% канәгать булса дөрес тә булмас иде, әмма безнең әле планнарыбыз кала. Әмма ләкин менә эшләнгән кадәре белән без канәгать һәм шушы шатлык белән тамашачылар белән дә бүлешергә әзер. Татар халкында бит бер шундый әйтем бар, искегә тимә исең китәр диләр. Әлбәттә, иске китәрлегрәк вакытларда булды, чөнки инде бу безнең без утырган студия узган гасырның 60-нчы елларында, төгәлрәк әйтсәк, 59-нчы елның көз айларында кулланылышка тапшырып, тапшырулар чыга башлаган. Димәк, 60 елдан артык бу студияга ул инде дөресен әйткәндә мораль яктан да, техник яктан да шактый искергән, таушалган һәм ул һәр даим яңартуны таләп итеп тора. Моннан шактый еллар элек техник ягы менә бу студия яңартылды. Хәзер инде менә килеп аның менә шушы декорация өлешләре яңартылды, стеналары һәм бу үзенә күрә бер универсаль студия дип әйтергә кирәк. Монда языла торган тапшыруларның, декорацияларының күпчелек өлеше инде стенага урнаштырылган һәм яңа тапшыруларны язганда берникадәр аларның декорациясе алышынып, яңа башка тапшырулар языла. Димәк, бу безгә вакытында экономияләргә мөмкинлек бирә һәм дә инде эш процессында җиңеләйтә һәм сыйфат ягыннан да тамашачылар башка төрле картинканы күрәчәк. Нинди тапшырулар төшереләчәк? Безнең менә студияда моңарчы эшләнгән тапшыруларның барысы да шушы студияда алар калалар, алар эшлиләр. Алар 10-дән артык тапшыру, шул беренче чиратта безнең тамашачылар үзгәрешләрне сизәчәк Таяну ноктасы программасында, Точка опоры программасында, 7 дней программасында һәм башватыш программасында. Алар инде тулы күләмдә аларның заставкаларда эшләнгән һәм декорацияларда эшләнеп беткән һәм калган тапшыруларны да шундый ук яңартулар көтә. Менә бу яңару процессына нисбәтле бер видео язмада карабыз әле. Әйдәгез. Монда башыннан ахырына кадәр безнең менә камера төшереп торды. Хәзер инде аны менә тизләтелгән вариантта тамашачылар күрәләр. Инде шаккатып торган хайран тизешләр, бик тивеш, бик җәһәт эшләр. Видеодан караганда гына бик тиз кебек, бик җайлы кебек, әмма ләкин эш процессы шактый катлаулы булды. Идән катланын менә яңарту, стеналарны яңарту, чөнки электән калган штукатурка һәм башка төрле төзелеш материаллары, аларны бүгенге заман материаллары белән туры китерү бик катлаулы, шуңа күрә берникадәр ул вакытны алды безнең өчен. Менә искегә тимә, исең китәр дип әйттегез бит. Авырлыклар, берсен әйтеп киттегез, тагын нинди авырлыклар белән очрашырга туры килде? Авырлыклар дип аларны инде мин теге барсын да санап та китмим һәм һәрбер өлкәдә монда төзүчеләр үзләре белә инде ул аның кыенлыкларын дип әйтик инде. Алар бит инде һәрбер кыенлыкны кычкырып җөрми, менә монда проблема, монда проблема. Мин менә күзгә бәреп торган һәм шулай гомумиләштереп әйткән менә шундый проблемалар. Әле идәдә ремонт ясаганда бихисап шундый авырлыклар белән очрашырга туры килә, бер бүлмәгдә ясасаң да. Минем уйлавымча, Данил Шамилович, теләкләр бик актуаль булыр иде. Менә мин бу студиядә яхшы, күркәм, сыйфатлы тапшыруларны дәвамлы еллар эшләргә насыйп булсын дип телим. Сез дә шулайрак уйлыйсыздыр. Мин шулай булсын. Бу инде безнең эшләнгән эшләребез шактый озак елларга җитәрлек булсын дип уйлыйм. Чөнки алар арзанлы әйберләр түгел, аларның бит монда техник яклары да бар, техник җиһазлар да бар. Алар да шулай ук мәсәлән арзанлыгына
продукция түгел, шуңа күрә безгә инде аны саклап та торырга кирәк, үзебезгә дә сак караш кирәк һәм озак елларга җитәрлек тамашачыларны сөендерерлек менә шушындый безнең студиябыз булыр дип ышанам. Җитәкче буларак сез безгә инде бу безнең бакчага таш сакланып кына тотыгыз диясегез килә инде. Әлбәттә, инде сак караш булырга тиеш. Менә һәркем бит өендә, үзенең өендә ничек мөнәсәбәте булса, өендәге җиһазга дип әйтик. Монда да ул бит безнең икенче өебез. Һәркемнең үзенең менә шундый сакчыл карашы булырга тиештер дип уйлыйм. Данил Шамилович, менә без язга шундый яңа студия белән кердек. Ә сез язга нинди уйлар, нинди фикерләр, нинди гамәлләр белән керәсез? Кайсы фасылны күбрәк яратасыз? Кайсы фасылны күбрәк яратам дигәнгә, мин елның һәрбер фасылын да яратам. Һәрбер ел фасылының үзенә күрә матурлыгы бар. Кышның үзенә күрә матурлыгы. Быел безнең аеруча сөендерде менә шундый кар көртләре белән имә элегрәк сөйли торганнар. Менә без анда бала чакта, менә без яшь чакта кар көртләре капка биеклеге була торганы иде. Менә авылга кайтып карагыз, койма биеклеге кар көртләре имә. Аның эченә кереп куышлар ясап, шулай каратышлы уйнаган заманнар булды. Үзенә бер матур. Яз инде ул яз үзенең менә шушы зәп-зәңгәр күк йөзе белән имә үзенең менә саф һавасы белән менә шулай рәхәтлек бирә торган. Җәй инде ул гомумән үзенең чәчәкләре, җиләк-җимешләре белән күңелгә кереп кала торган вакыт. Көзнең үзенә күрә матурлыгы, аның муллыгы, аның менә шушы biraz dımlangan, şiri başlagan яфрак исләре, ул үзенә күрә менә шундый ләззәт бирә. Шуңа күрә барлык ел фасылларында яратам, аның һәрберсенең үз матурлыгын күреп яшәргә язсын. Һәм менә бу килә торган язда инде ул безгә бары тик тынычлык, матурлык кына алып килсен иде дигән теләктә калам. Амин. Без дә шул теләкләргә кушылып, сезгә дә, безгә дә тамашачыларга да бер видео тәкъдим итәрбез, ул яз белән бәйле.